Исәнмесез, кадерле укучыларым. Мен сезне онлайн дәрестә күрүемә бик шат. Ә хәзер сезнең белән химик реакция типлары темасы буенча практик эшне төшеп алабыз. Бирем номер 1. Реакция тигезләмәсен коэффициентлар куеп тигезләп бетерегез һәм һәрбер күрсәтелгән реакциянең нинди типка керүен билгеләгез. Кадерле укучыларым, әйдәгез беренче биремнең җаваплары белән танышып үтик. Җавапларны сез слайдта, экранда күрәсез. Әйдәгез берсен минем белән бергәләп тигезләп алыйк. Феррум 2OH плюс H хлор. Тигезлек билгесе куябыз. Чөнки без сезнең белән хәзер тигезлибез, ук куеп тормыйбыз. Мәк тимер безнең тоташы хлор белән. Тимердә алдагы формулада валентлыгын карыйбыз. Күренеп торганча, кислородның валентлыгы 2, 2 тапкыр 3 бөләм 2, димәк бирелгән формулада безнең тимернең валентлыгы 3-кә тигез. Шуңа күрә килеп чыккан якта, уң якта да тимернең валентлыгы 3 булырга тиеш. 3, хлорның валентлыгы 1. Димәк, килеп чыккан формула феррум хлор 3 килеп чыга. Плюс H2O. Тигезлибез. Күренеп тора, безнең хлорлар тигез түгел, кислородлар тигез түгел. Тимердә шулай тигез түгел. Димәк, башлыйбыз тимердән. Металлдан башласак әйбәтрәк килеп чыгар. Тимер безнең сул якта 2 атом, уң якта 1 генә. Шуңа күрә алга куябыз 2-лене. Димәк, тимерләр тигезләнде, карыйбыз хлорны. Хлор 2 тапкыр 3. Су уң якта булды 6. Мәк 6-ны 1-гә беләм, сул якка да тигез булсын өчен куябыз 6-лыны. Карыйм водородларны. Водород безнең сул якта 6 булды. Уң якта да тигез булсын өчен 6-ны белән 2 килеп чыга 3. Тигезлен тикшереп чыгам. Сул якта тимер 2, уң якта да булды 2. Карыйбыз водородларны. Водород булды безнең 6 һәм уң якта да булды 6. Карыйбыз кислородларны. 1 тапкыр 3 булды һәм безнең уң якта да килеп чыкты 3. Димәк, реакция тигезләнде. Калган җавапларны слайдта үзегез карап тикшерегез. Икенче биремне карап алыйк. Реакция тигезләмәсен төзегез һәм килеп чыккан матдәләрнең исемнәрен, реакция тибын языгыз. Бу биремдә сезнең матдәләрнең исемнәре бирелгән, химик формулаларны үзегез язачаксыз. Бирем 2-нең җавапларын слайдта күрәсез. Магний плюс кислород. Кислород гади матдә буларак 2 атом белән йөри. Һәм килеп чыккан якка язабыз магний, һәм язабыз О. Магнийның валентлыгы 2-гә тигез, кислородның валентлыгы 2-гә тигез. Шуңа күрә формулада магний Ода индексларда 1-1 килеп чыга. Берлене без сезнең белән куймыйбыз. Кислород сул якта 2 атом, уң якта 1 генә. Шуңа күрә уртак балаучы алабыз кислородтан. Димәк 2 була. Шуңа күрә магний О алдына 2-ле коэффициентны куябыз. Магний 2 атом булды. Сул якта да 2 булсын өчен магний алдына куябыз 2-ле. Димәк, карыйбыз 2 магний плюс O2 килеп чыкты 2 магний O. Реакция тигезләнде. Калганнарын слайд белән үзегез чагыштырыгыз. Өченче биремгә күчәбез. Сорау билгеләре урынына тиешле матдәләрнең формулаларын куеп, реакция тигезләмәләренең схемасын күчереп языгыз. Коэффициентларны куегыз һәм һәрбер күрсәтелгән реакциянең нинди типка керүен аңлатыгыз. Өченче биремнең җавапларын экранда күрәсез. Әйдәгез берсен минем белән карап алыйк. Сезгә биргән P плюс сорау билгесе куелган һәм килеп чыккан сезгә P2O5. Уң яктан күренеп торганча, безгә кислород сәлгән. Димәк, безнең сорау билгесе урынына кислород язабыз. Онытмаска кирәк. Гади матдә буларак кислород 2 атом белән йөри. Шуңа күрә кислородның индексына куябыз 2-ле. Тигезлибез. Кислород сул якта 2 атом, уң якта 5. Димәк, урта кабатлы була 10. 10-ны 5-кә беләм 2. 10-ны 2-гә беләм 5. Кислородлар тигезләнде. Карыйбыз фосфорны. Фосфор уң якта 4, сул якка да тигез булсын өчен 4-лене куябыз. Реакция тибын карап алабыз.
Гади мәддә плюс гади мәддә килеп чыкты бер катлаулы мәддә. Ике яки берничә гади яки катлаулы мәддә кушылган вакытта бер катлаулы мәддә барка килә икән, мондый реакция кушылу реакциясе дип атала. Димәк, бу безнең кушылу реакциясе. Калган җавапларны слайд белән чагыштырыгыз. Дүртенче бирем белән танышып үтик. Дүртенче биремдә химик реакцияләрнең классификация схемасын тутырырга сезгә кушылган. Димәк, химик реакцияләр нинди типларга бүленә язасыз һәм шушы һәрбер типка мисаллар язасыз, химик реакцияләр язасыз. Җавапны экранда күрәсез. Химик реакцияләр 4 типка бүленде: кушылу, таркалу, алмаштыру һәм алмашу. Һәм бу мисалларны минекен язсагыз да ярый, башка төрле мисалларны язып үзегез генә чагыштыра аласыз. Безнең шуның белән бүген дәресебез тәмам. Алган белемнәребез алдагы дәресләргә безгә бик булышыр дип ышанып калам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.